Уларга салган башларын, шал Уралның итәгенә басып, хәйран калып карыйм ташларын. Лашыннары менеп җитәлмәгән, калган әле калган үрләре. Мең яшәгән карагайлар тора, туфрак түгел таш бит түрләре. Иңләп буйлап оча бөркетләрең, табигатьтә сихри моңгына. Курайыңда сузам җырларымны, җитсен бары җитсен тыңгына. Башкортстан сиңа тиңләшерлек бер җирдә юк безнең җиһанда. Болын чәчәкләрең күпкә матур, бар галәмнең гөлен җыйсаң да. Башкортстан кошы кебек миндә, җырларымны кырга таратам. Җәннәтләргә тиңдәш илкәемне яратам шул дуслар, яратам. Кырларыңда алтын гәрәбәдәй, игеннәре үсә кайрылып. Бәхетләрне генә табып булмый, туып үскән җирдән аерылып. Туып үскән җирдән